kazan. Selam Radif, bu bizning Qozon qo'ynining ikkinchi ayrılıp yazdırılgan çıkarılışı. 29-chi chiqarilish sekunda. Ham Rahmet. Ayye. Listə tutasın. Bizden 30-chi. Ayye. Практически уже юбилей. Кайбер татар актерлары аны даже уздыралар, татар җырчылары юбилейлы концерт дип айталар аны. Шуңа күрәсендә юбилейлы булачак чыгыш, минемчә ул булачак инде мин татар сөйләшәм вакытында. Атала бирсәм. Allah birsə iyi. Ya. Ну, 30 yaşta bir tane kriz de bular. 30'da, ana 31'de, ana 32'de. Oya barırga җиткәч 30'ga. Ayye. Hem nihayet bizning мәдәни тормыш җанланып китте. Ул да булса biz беренче әйтергә кирәк, Путин әйткән идеме? Печенеклар турында. Кыпчаклар турында әйткән иде. Аларга үпкәләп өлгермәдек. Худай рәхмәте белән Россия телеканалында Зөләйха фильмының премьерасы булды. Зөләйха күзләрен ача. Әйе. Мен аңлатыйм, Зөләйха күзләрен ача һәм комментларны укый. Иң свежий шундый, иң табадан гына төшкән мәзәкне укыдымы син? Зөләйха закрывает ИП. Мен төрле вариантны эшләргә кирәк иде. Беләсезме, Зөләйха ул татар теле укытучысы, анда Игнатов, белмим, прокуратура хезмәткәре, ошонда. Сәгатьләр кими. Кара, Радик, дөресен генә әйткәндә, чынлап та теге кешеләр күп итеп моның турында сөйләште. Моның турында язды бер туктаусыз. Кичә генә Дождь телеканалын кабызсам, Миләүшә Пахыбуддинова сөйләп утыра, ни өчен бу безнең милләтнең ярасы, ни өчен ул безне кимсетә менә бу фильм. Һәм башка комментарийлар биреп бардылар. Бу ниндидер федераль дәрәҗәдә шундый ниндидер гауга купты, шулай бит. Һәм ике төп әйбер үпкәләтте. Менә бу ике серияны карадылар. Ялгышмасам. Хәлин 4-нчесе бүген чыга. Әйе. Нәкъ менә дулкынландырган урыннарын гына әйтеп китәм. Ул беренчедән мәчеттә секс күренеше. Әйе, сцена күренеше. Һәм әле ул бит шундый атаклы мәчет, шулай бит. Ансы мөфти дәрәҗәсенә барып җитте. Ул бер яңалык булды. Мөфти әйтте, менә безнең анда имам хатип дежур торды. Анда булмады, аны павильонда төшергәннәр, но барыбер теге кадрда күрсәттеләр. Һәм икенчесе ул бөтенесен поездларда теге сөргөнгә җибәргәндә, озатканда исемнәр әйтәләр һәм исемнәрне әйтәләр хәзер яшәгән мөфтиләр исемнәрен. Мәсәлән, Равил Гайнетдин, Тәлгать Таҗетдин. Һәм режиссерга да бәйләнделәр. Ни өчен бу исемнәр атала? Чөнки бу бит бу нинди шундый извращенный постмодерн ниндидер анда заманча сәнгатьме бу. Ул булып чыкты. Кемдер анда, мин үземә ничек күз алдына китерәм, кемдер Google-га керткән анда имамнар, татарлар. Исемлек чыкканда беренче менә 5-6 мөфти исемен, әле анда ниндидер тарихи исемнәрдә кертеп калган. Мирсәет Солтангалиев чиктиралар арасына кергән. Чынлап та тарихи шәхесләр дә кергән име? Әйе. Анда Шәһабеддин Мәрҗани. Бик сәер. Беләсеңме, Моңа ничек карыйсың бу ике күренешкә? Чөнки күп сөйләнелде. Менә мөһим бу ике, минемчә, шундый иң теге очлы моментлары. Ну, беренчедән, гомумән, беләсеңме, кызык, мин дә туктадым моны укырга теге бөтен әңгәмәләрне, чөнки йөрәккә тия. Кешедә кайдан шул кадәр теге энергия табылган иде, аны башка нидер урынга җибәрсәң, бездә бөтен нәрсә бетер инде, калмаган инде. Бөтен вируслар инде күптән. Алар нигәдер моңа сарыф итәләр эшне. Беренчедән, минемчә, менә бу, китаптагы дата салганда инде мәчеттәге мондый сөешү инде, ул бик аңлаешлы бик әйбер бит инде. Димәк, менә мәчетләр мәсхәрәләй итә инде,
хәтта кеше өчен бу изге урын түгел. Әйме миңа искә төште, безнең бөтен мәчетләребездә бит элек ниндер анда мәктәпләр иде, әйме анда общежитиелар, Кимендә? чиркәүләрдә чиркәүләрдә спортзаллар иде, әйме, мәсәлән, теге Богородицкий, теге Казанский соборда инде анда теге педагоглар укыйлар иде инде, бөтен Әҗендә мәчетләр кинохрониканда. әҗендә кеше яшәгән иде, анда шулай секс булгандыр инде. Вот, то есть, ул теге, әгәр дә аны шундый теге әсәрдәге булган, белмим, символик рәвештә карасаң, бу бик теге көчле образ бит инде, әйме. Һәм гадәттә, шундый көчле образлар белән иҗатчылар эш итә дә инде, әйме. Әлбәттә, мин башта аны күргәч, теге ишеткәч башта инде, миңа да бик теге сәер кылды, ничек инде мәчеттә төшерделәр дип инде. Мәчеттә төшерсәләр бик авыр миңа булды инде бу дөрес әйткәндә, әйме. Аннары Камил хәзрәт әйтте, павильонда булган дип инде. Минемчә, монда бар нидер теге, сәнгати яктан көчле момент. То есть, минем өчен бу сәнгать кенә инде, әйме теге. Бу бит икенче проблема шунда, әгәр дә моны мәсәлән бер нидә артхаусны режиссер төшерсә, без әйтер идек, конечно, сез моны аңлап бетермәйсез, әмма ни кызганыч, моны Россия 2 төшерде, әйме, алар нидер җүнсез сериаллар гадәттә төшерәләр. Шуңа күрә монда Сыйфатсыз инде. сыйфатка күп сораулар бар. Шуңа күрә син әгәр дә моны яклыйсың икән, димәк син сериалны яклыйсың. Бу сериал, күп сораулар бана теге сәнгати иҗат җимешенә карата. Икенче әйбер, моны аңлап була, теге нигә анда шундый исемнәр. Гадәттә бит бу бит зур бер проект, анда ничәмә кеше катнаша, әйме, анда консультантлар җитмәгәндер инде. Әйме, теге бик тиз теге әйдәгез дип инде без ишеткән бар ничек бездә сериаллар Акбарс банкның акчасы җитмәгән. Гомумән ничек сериаллар төшерелә. Дмитрий Пивоваровның бар шундый кызыканда бер сюжеты, әйме, анда күп акча сарыф ителә. Русия сериалына, шуңа күрә минемчә бу просто җитешмәс теге, без төшерә алмыйбыз дөрес әйткәндә, әйбәт итеп, без информацияны күзаллый алмыйбыз дөрес итеп, шуңа күрә мондай берләр чыга. Әлбәттә, сәер инде бөтен кеше моңа әйтә, бу заговор, менә бу чынлап әйткәндә, менә бу хата түгел, бу махсус эшләнелгән. Әйме, безгә нидер анда, идея күрсәтә. Минемчә бу әйткән кеше турында күбрәк әйтә инде. Әгәр дә ул менә мондый кичкенә генә хаталарда әйләнеп зур әйберләр күрә икән, димәк, белмәм нәрсә әйтергә дөрес әйткәндә. Ул үзе бәйләр инде ул. Үзенең фикерләре. Мин моны гомумән татарлар турындагы дип әсәр кабул итмәдем дөрес әйткәндә. Алар әйтәләр инде, безнең татар әбиләре шундый булмый. Сез әгәр дә Роза Харунның образын күрсәгез, әбиләр гомумән андый булмыйлар. Әйме, ул бит инде әкияти образ. Бирәк шундый дип бастыга ашаган кеше, гомумән шундый дөньяда булмаган. Бабы егә инде в общем. Һәм аңларга кирәк, бу бөтен аның күргән әйберләрен, күренеше, ул бит Зөлиханың фикерләве, әйме, аның уйланулары. Зөлиханың күзләрендә бу убырлы карчык, шундый убырлы карчык инде. Әлбәттә, күпчелек татар әбиләре андый түгел. Ләкин бу татар әбие түгел гомумән. Белмим, бөтен әйбер менә бу теге милләткә терелү, димәк, менә Зөлиханың бөтен теге яхшы сыйфаты татар булуында, әйме, то есть татар. Мәсәлән, кичә булаган инде бар шундый режиссер Альмадовар, әйме, ул гомер буе испаннар турында фильмнар төшерә, әйме. Аның бөтен геройлары ул трансгендерлар, гейлар, эчкечеләр. Минемчә, бит без аны карыйбыз, ләкин без уйламыйбыз, бөтен испаннар шундый кешеләр дип инде. Нигәдер безгә андый башка андый фикерләр килми. Безгә әйтәләр, Рәдиф, кара, моның бит әле проблемасы кайсы канал ясавында да. Шул гына инде. Аларга Россия ярамый. каналыннан дошман эзләүгә, кемгәдер таш атуга без күнеккән. Һәм шул сериалны да кабул итәбез таш ату буларак шуңа күрә. Мин белмим, кеше, мин аны бирмәс идем шундый бәя, беләсеңме, ул теге уңай әйбер безнең өчен, тискәре әйбер. Минем өчен ул просто сериал. Алар йөзләгән сериаллар төшерәләр, әйме, ярар, монда бераз татар темасы күтәрелде. Ниндер теге, ай былбылым яңгыр янда, әйме. Шул гына инде. Ярар, аннары башка фильмнар бәлки булыр, яки булмастыр. Аны үзләре безгә төшерергә кирәк, аны дөрес әйткәндә. Нигә Россия 2 каналына без нәрсәдер тиешмени, дөрес әйткәндә. Ул безгә дә бер нәрсә тиеш түгел. Кара, ничектер косвенно тиеш барыбер. Чөнки анда бит спонсорлар арасында Акбарс банк. Акбарс банкка салса сораулар булсын дөрес әйткәндә.
Юк, ул сорау, мин ул сорауны да бирмәкче. Менә Акбарсбанк әгәрдә шундый ниндидер, ну, халтура килеп чыга бит инде. Шулай бит беренче сериясеннән үк күренә анда халтура. Сорау шунда, ничектер Акбарсбанк ул безнең җирле банк булса да, без бөтенебез теге бюджет акчалары, зарплаталар, фәләннәр аның аша узса да, ничектер милли чараларга или проектларга акча биргәнен әле күргән юк иде әле. Ну, монда мантыкны аңлап буладыр, без әйткәндә, кешеләр бит гадәттә уйлыйлар. Ну, бу популяр китап, бу популяр проект, безгә популярлык кирәк. Федераль каналдан Федераль каналда күрсәтерләр дип инде. Анда минемчә мондай кешеләр, ну, белмим, моны кеше үзе аңлатырга тиеш, нигә мин аңларга тиеш? Just business. Безнең киләсе зур яңалык ул, мин татарча сөйләшәм, 26 апрель була. Ниһаять без аны беренче тапкыр онлайн ясыйбыз. Радик, минем сиңа шундый сорау, теге миңа да сорау бирә башладылар. Хәзер инде мин татарча сөйләшәм, элекеге кебек булмый, чөнки анда эстрада артистлары керткәнсез, анда Ришат Тухватуллин, димәк, анда чыгыш ясый. Шул ничектер кайбер кешеләрне рәнҗетә. Син һәрбер музыкантны белгән кеше буларак аңлатып кит әле. Син беренчедән шундый концепция тәкъдим иттең. 15 ел элек кебек, теге бер дә зур сәхнәдә әллә ни чыгыш ясамаган кешеләрне чакырга. Димәк, теге безнең 10 ел дәвамында анда Илгиз Шәйхразиев чыгыш ясады, алар кереп калмый инде, керми кала. Менә шул әйберләрне аңлатып кит әле. Ну, кара, узган елны бит инде безгә карата нидер теге, ну, әйтә башладылар инде, менә алар беркемне кертмиләр, аларның үзенең тусовкалары бар анда. Радик бөтенсен сайлый анда. Тәбриз тыныч кына утыра анда, шундый юаш егет инде ул Тәбризебез. Мин шул вакытта уйлана башладым. Гомумән, бар шундый теге ике төрле тусовка кебек, инде берсен телевизорда күрсәтәләр, анда алар безнең татар милләтенең танышы, алар татар телен популярлаштыралар инде, ул эстрада инде. Менә бар шундый альтернатива, алар беркемгә дә кирәкми, һәм фәлән инде. Һәм ничектер мин уйлана башладым, нигә, мәсәлән, ну, чакырып алмаска, нигә гомумән без аны чакырмыйбыз, без, син үзең аңлыйсың инде, ул бер кешенең бер кашан да тормый, ул шундый бик, ну, бигрәк сәйр процесс, авыр процесс, кемне чакырырга, кемне кертмәскә, кемне кертергә. Соңгы 2 елда инде безнең Таткурфест булгач бераз проблема чишелде, мәсәлән, безнең бөтен альтернатива артистлары анда чыгыш ясый алалар. Шуңа күрә мин бөтен кешегә тәкъдим иткән идем, әйдәгез, инде 15 ел элек, менә 2006да анда бөтенләй бер альтернатива булмаган иде, без шунлап та, ну, форум чакырга инде, хәтта үзебез бит, үзебез хәрәкәт чакырга инде. Менә кем тели инде, беренчедән, анда, икенчедән, анда теге бик зур аерма булмады анда эстрада белән альтернатива арасында. Чыкты менә бу әйбергә кайту кебек. Мин моны чытлыйм. Монда әлбәттә күренәдер, чөнки аермалар күп. Чөнки Ришат Тухватуллин белән сөйләшкәндә анда сизелә инде ул эстрада артисты, ул бөтенләй беркайчан да мондай әйбергә катнашмагандыр, алар көтәләр, мәсәлән, шунда булачак. Булачак. Ну, мәсәлән, кеше мәсәлән, бу Сарянка булачак дип инде, мәсәлән, вакытта. Кабул итә, ну, анда, белмим, саундчек булачак, да, шунда башка әйберләр. Шуңа күрә минемчә, ну, кызык булачак без нигә тагын бер тапкыр бер форматны каплап утырырга. Анда Ришаттан ары башка да җырчылар булачак. Дөресен әйткәндә, Радиф, мин бит берничә ел элек чынлап та теге мин уйламаган идем сиңа теге былтыргы сүзләр шулай тәэсир иткән дип. Минемчә, гомумән шундый чаралар, мин татарча яшәм акциясе, ул гомумән ачык булырга тиеш, теге коллаборациягә, чөнки без бит инде күктән төшми бит инде безгә ярдәме дә. Мәсәлән, Барс Медиа икән, Барс Медиалар белән эшләп карыйбыз, алар безнең рекламаларны бушка биреп бардылар, башка елларны да ярдәм иттеләр. ТНВ икән, ТНВ, әлбәттә, без инде үз ягыбыздан теге активист буларак тәнкыйтьлисен. Шулай бит. ТНВның җитешмәгән якларын әйтәсен, эстрада ни өчен менә торгынлык, аны сөйлисен. Ләкин инде шундый
күмәгеш вакытында анда теге үз нейеңне нәрсәле. Фикереңне кайда Ә, тыгарга керек. Юк, тыгудан түгел, ну барыбер теге ул бит инде безне дошман ясамый. Әйе. Без аралашабыз чын тормышта, ләкин теге үз карашыбызны гел бер теге хәрәкәт булсын өчен белдереп кенә торасың инде. Һәм мин уйлаган идем, һәм ниһаять менә без шундый коллаборация, ләкин Ришаттан башка бит инде башка кеше булмый безнең эстрадада. Юк, анда булачак Лилия Хайруллина. Мгм. Шулайча инде ул бит хәтта эстрада чыгарга түгел, а ул эстрада династиясе вәкиле, име. Дәния апаның кызы. Аннары булачак Айдар Сөләйманов, шулай ук ул бик төрле җырлар башкаручы кеше. Минемчә, Юки төркемендә Гөлназ Баталова җитәкчелегендә булган трио, име, шулай ук ул эстрадага тартыла. Гомумән анда тагын Яңалардан Рәдиф, яңалардан кемнәрне әйтер идең теге аерып? Ну, мәсәлән, бездә беренче тапкыр Азат Гыймадиев чыгыш ясый, әйме, ул бездә гадәттә фатирникларда чыгыш ясый иде. Нидер башка чараларда, менә без аны беренче тапкыр чакырабыз Ментас Яшемгә. Һичшиксез вакыт узуга, сиңа дип язылган хатларна, мәгънәсе ниһаять тормышка ашынды янәдән. Тик син ишет мине бәгърем, сиңа Әйме, мәсәлән, булачак анда тагын кем булачак? Фәүзия Кадырова. Фәүзия Кадырова ул Таткут Лаб лабораториясында катнашкан кыз, 2 тапкыр. Бик шундый үҗешчән, ничектер, ну, ул җырлый, матур җырлый да, ничектер, аның теге харизмасы да бар. Әйме, ул җырларны да үзе яза. Калган күңел күзенең караса, коясың тәгәр интернет арбаса, кыздары гайбәтләр Инстаграмда баса. Бик төрле кеше дөрес әйткәндә, менә беләсезме, хәзерге вакытта теге миңа менә бу җырчы ошый, аны чакырыйм дип, минемчә, мондай берне эшләп булмый инде. Теге аны хәзер инде теге программа директорлары кебек эшләргә кирәк. Менә моны кешене чакырга кирәк булды иде, чөнки, ну, ул кешегә кызык булыр иде дип уйлыйсың инде. Менә шулай. Монда нәрсәдер бар. Теге үзенең теге ностальгический нидер ләйсән, белмим анда фикерләренә таянып кына эшләмисең инде. Ну, мин моны теге әйтергә килми, тагын бер тапкыр әйтәсе килә инде. Без бит моны беренче кеше сайладык, әйме. Һәм син аңлыйсыңдыр инде, әгәр дә безнең теге без әйтәбез, "Эй, кирәк" дип инде, тәңгәл килә. Әйме, безнең теге без соклыбыз икән, димәк, ул беренче кешегә ошый икән, димәк, аны чыгарга кирәктер. Мөмкинлек бирергә кирәк. Гафу итегез, Рәдиф тагын Гафу итегез, кем соңгы 10 көндә бездә безгә язган иде, һәм без аны кертә алмыйбыз. Чөнки онлайн марафонны уздыру ул татарча теге гадәттә, ну, сәхнәдә концерт түгел. Анда бик күп теге нечкәлекләр бар икән, шул. 6 сәгатьлек онлайн була һәм Аллага шөкер, мин бик шатланам бу елны онлайн. Шундый вазгыятьтә булса да күңелсез, шулай да онлайнга күчү барыбызга да файдага дип саныйм, чөнки безнең күп кенә конкурслар, ниләр урамда уздырыла, ул ничектер башка энергетика, ләкин интернетта барыбер күбрәк аудитория һәм үз-үзебезгә шундый бер сынап карыйбыз, онлайнга урамнан күбрәк җыйсак, димәк, моны һичшиксез кабатларга да кирәк булачак инде. Шундый минемчә теге үзебез бер планка куербыз. Сәлам, исәнмесез, самоизоляциядән, авылдан сорауга килгәндә инде нәрсә әйтәсем килә. Мин татарча сөйләшәм чарасы турында инде минем бик күптәннән ишеткәнем бар, ләкин моңарчы әле катнашкан юк иде. Менә быел инде насыйп булыр дип ышанып калам. Һәм белгәнемчә, бу чарада татар эстрадасы артистларының бер кайчанда катнашканы булмаган, дөрес мәгълүмат булса. Һәм быел бәлки шундый искәрмә формадыр, эксперимент микән. Быел мин дә катнашам. Мин инде үземне татар эстрадасы артисты категориясына кертәм. Һәм беләсезме, кайчак ничек тыела?
менә кешеләргә татар эстрадасы артисты дип әйтсәң, аларның күз алдында ниндидер бер генә образ барлыкка килгән кебек. Алар ничектер тагар кабул итәләрме менә шушы төшенчәне. Ә бит уйлап карасаң, терминология буенча, эстрада дигән сүз, шул төшенчә үзенә төрле музыка стильләрен, төрле жанрларны керткән. Мәсәлән, оригиналь жанрмы, яисә юмор жанрымы. Ул шундый бик зур киң төшенчә. Һәм инде мин беләм, бу чараның даими аудиториясы бар. Һәм гомумән нинди артистлар катнаша иде шушы чарада? Ул альтернатив музыка, күбрәк. Һәм татарча рэп, шундый гадәти булмаган стильләр, Шуңа күрә быел менә эстрада җырчыларының катнашуы бәлки тамашачыга бераз сәеррәк булып та тоелыр. Тик инде минем уйлавымча моңа ничектер шундый зур тәнкыйть белән карарга кирәк түгел. Чөнки ишеткәнегез бардыр инде шундый сүзне, музыканың аның дине һәм инде теле юк. Шуңа күрә күп нәрсә тора башкаручының үзеннән, аның сыйфатынан, музыканың сыйфатынан, һәм инде башкару сыйфатынан. Шуңа күрә артист, ул бит артисттан аерыла, эстрада артисты булса да. Музыка, татар музыкасы нихәтлек төрле булган сайын, нихәтлек күп жанрлар булган сайын, минем уйлавымча, аудиторияда, тамашачылар да, тыңлаучылар да алар киңәя, күбрәк була. Чөнки һәр кешенең үзенең карашы бар. Һәр кеше үзенчә музыка стиленә мохтаҗ. Шуңа күрә ассортимент булырга тиеш дип уйлыйм мин. Һәм инде быелгы чарада, мин татарча сөйләшәм чарасы да шулай гөрләп узыр дип ышанып калам. Онлайн булуга карамастан, кушылыгыз дуслар, үзегезнең телефоннарыгызны, планшетларыгызны кушып куегыз. Яшәсен татар җырлары, алар күп булсын. Һәм инде күңелегезгә рәхәтлек алып килсен, аеруча шушындый борчулы заманада. Кызым, яздырып бетерим, пожалуйста. Süt кирәк. Миндә süt юк, кызганыч кызым. Мин беләм, 10 минуттан була süt еме. Süt тә катык та нәрсә телисең. Гафу. Так, Мы бу версиями, в принципе, не әйтәм, бу подкастны вообще не надо резать. Менә шулай барсын ал, типа, мин сине ишетмим. Монда эксперт булачак. Кара, Радип, яңалыклар зурлары булса да, миңа кичкенә генә безнең супер локаль яңалыклар кызык. Һәм мин күрәм, кешеләр теге өйдә утырганда барыбер ничектер беренче чаткылары ул бит инде зур оешмаларда барлыкка килми, ә менә инициатив кешеләр чыгып ниндидер кичкенә генә эшләр эшли башлый. Һәм ул миңа иң ошаган формат. Айрат тәкъдим итте балконнан экскурсия ясарга Айрат Фәзрахманов. Ул яши Третья гора, шул бистәләр янында. Әмәт янында. Һәм ул оештырды, шуннан соң карадым, ул теге хәбәрләргә дә 10 түгел инде дистәләгән коронавирус турында хәбәр арасында менә Дима Полосин, ул синең танышың, ул синең дустың, Шәкшәк музее җитәкчеләренең берсе. Ул каршыдагы йортка проектор белән яктыртып кино күрсәткән. Немой кино, теге тавышсыз, Чарли Чаплинны күрсәткән. Һәм син дә карадым, Facebook'та чыгаргансың ансын инде. Мин аңладым, Айратның теге тәҗрибәсен күреп аңлап уздырдың. Менә син яшәгән йорт тирәсендә 100 метр радиуста име? Чыгарга ярый торган аралыкта дип аңладым инде. Син экскурсия уздырдың, теге күрсәтеп, менә бу шундый йорт, фәлән йорт дип, тарихи урыннарны Татар бистәсендә. Сәлам дуслар, ни өчен мин балконнан онлайн экскурсия ясарга булдым. Беренчедән, мин еш кына балконга чыгып, тирә-якны карыйм һәм матурлыкка сыкланам. Һәм күптән инде менә бу якларга карап, ничектер үз-үземне нидер лекцияны бу яклар буенча уздарга кирәк дип уйлаган идем. Инде монда шундый самоизоляция вакытлары килгәч инде бу хыялны тормышка ашырырга булдым. Шуңа күрә шундый менә балкон экскурсиясе идеясе
барлыкка килде. Бәттә бераз җитешсезлекләре булды. Zoom аша бераз кыенрак уздырырга булды. Һәм мондай экскурсияны оештыру өчен миңа калса туры трансляция Instagramда яки Facebookта уздыру кулайрак булыр. Чөнки кул астында Wi-Fi булмагач, инде мобиль интернет бераз авыррак эшләгәч, социаль челтәрләрне яхшырак тартадыр интернет. Һәм инде әлбәттә монда презентацияны да, фотографияларын да әзерләп куеп була, аларны күрсәтеп була. Бераз теге балкон һәм презентацияны чиратлаштырып күрсәтеп була. Тагын минем өчен бер үрнәк булды инде, ул элек Краевед Ржевский дигән кеше 2-3 ноктада басып торып үз экскурсияны уздыра иде. Менә Радиф Кашапов та үз тирә-якта 100 метр, 200 метр тирәлектә булган якларны сөйләде. Ансы да бик кызык формат булды. Миңа калса, әгәр дә балконнан зур ара-тирә күренмәсә, аны менә ишек алдына чыгып та сөйләтеп була. Чөнки һәрвакыт үзегез янында нидер тарих бар, ул булмыйча мөмкин түгел. Гомумән, каян шундый кешеләрдә мотивация, ниндидер шундый полосины, мин беләм, аларның хәзер бизнесы бик аяныч хәлдә, шулай бит. Бик Айратның да инде, мин уйлыйм, бизнесы чәчәк атмыйдыр инде. Синең дә анда акчаң ташып тормыйдыр. Нигә шундый күңелсез вакытта шундый эшләр эшләргә уйладыгыз? Гомумән, без беркайчан да бер урында утыра алмыйбыз бит инде. Һәм менә бу самоизоляция вакытында да ничектер үзең әйтәсең, юк, кешеләр, зинһар, менә дистанция саклагыз, өйдә утырыгыз дип инде. Өзең кайда гел талпынасың, кайда барасың килә, әмма ул теге кибеткә түгел, ягисә кайдыр анда, менә кайдыр онлайн трансляция үткәрергә дип инде, без башта без Ания Фәйзрахман белән концерт ясадык, аннары без Ильяс Гафаров белән винил уйнадык. Пластинка уйнаттыгыз. Нармен куйды, мәсәлән, Аратның теге экскурсиясын, һәм шул ук вакытта хәзер безнең икенче Аратыбыз Гудинов, Москва глазами инженер проекты нәҗәкчесе, ул хәзер үткәрә шундый бик һәр көнне диярлек нидер лекциялар, экскурсиялар алып бара, ул экскурсионный проект гомумән. Ул мәсәлән лекциялар укый төрле теге мәгълүмат турында, һәм бик кызык әйбер хәзер Google карталар буйлап ясыйлар. Экскурсиялар, минемчә, сүз уңайыннан Гафу, бер секунд. Алар үткәрәләр анда Google карталар буенча экскурсия, минемчә, безгә дә аны үткәрергә кирәк. Бәлки тиздән шундый булачак проект, менә без татар бистәләре буенча, Казанда гына түгел, башка шәһәрләрдә дә анда Google карталар буенча экскурсиялар ясарбыз. Google карта буенча ул теге урамда йөргән төсле Google View. Google View буенча йөрисең, анда бит бик уңайлы дөресен әйткәндә, кешегә күрсәтәсең урыннарына, кирәк булса иске фотографияларны чыгарасың, документларны, булай бер яздырыла. Аны мәсәлән, без беркайчан да Екатеринбургта андай берне үткәрмәдек. Минемчә, мәсәлән, Екатеринбургта, Уфада, Төмәндә, Астраханда, булай бер турында сөйләп буладыр. Чөнки кеше хәзер мәсәлән тартыла бераз белем алуга. Һәм минемчә, мәсәлән, Айрат үткәрде балконда, мин дә башта балконда үткәрергә уйлаган идем, ул миңа тәкъдим иткән иде шундый проектта, әйдәп бөтен матур балконнарны җыйык та инде. Һәр кеше аны үткәрер. Мин әйтәм, юк, миңа хатын әйтә, нигә син балконны күрсәтәсең? Әйдә син лучше менә чык урамга да анда. Менә Гобайдуллин йорты тора каршымда. Мин аны беркайчан да өйрәнмәгән идем. Шундый турында сөйлә. Шундый турында сөйләдем инде. Ничектер менә ул хәтта минем белүемчә эфир каналына керде трансляциягә. Диманың теге идеясы хәтта кемдер әйткән иде, беренче каналга күрсәткәннәр иде аны. Менә Житель Казани показывает кино дип инде. Шуңа күрә, өйдә генә утырып, теге чәйләр эчеп, фильм карау гына инде бу бит теге беренче стадия, икенче стадия, ул менә бу мөхиттә үзенең нәрсә эшләргә теләгәнне аңлау.
Менимчә, бу бит беркайчан да бетмәячәк дөрес әйткәндә. Беркайчан да кирегә бергә кайтмыйбыз инде без. Әйме? Просто яшәргә кирәк, яңача. Кем аны алданрак башлый, шул в данках. Вот. Рәдиф, син в данках дигәннән күп кеше карадымы, ничек син ул Мин карадым анда, по-моему, бер 150 кеше булган манда. Мин китап үткәрдем бит аны, мин аннары чыгардым аны хәтта. Җыйдым, тавышын киләдем бер. бит ясыйган. Русча, татарча да. Кстати, по-моему, татарча күбрәк кеше карады. Анда хәтта кемдер акча бирде анда миңа. Вот, рәхмәт сезгә кешеләр. Ну, кызык. Яшәргә кызык. Башка кешеләрне дә чакырабыз, шундый онлайн әйберләр ясарга. Кара, соңгы сорау, сиңа бирәм, үзем дә җавап бирергә тырышам. Син әйтәсең, менә хәзер кеше белем алырга тартыла. Дөресен әйткәндә, мин ничектер теге башта ажиотаж булып алды да ул. Барыбер кеше ничектер барыбер эш мәшәкате беләнме, ялкауланыпмы, китап тәлләни укымый, гомумән теге белем дә алмый кебек миңа. Син үзең соңгы арада менә күп кенә спектакльләр чыкты. Син бит инде театр яратучы, сөюче кеше. Бераз спектакль карадымы онлайн? Мин бераз теге National Theatre трансляцияларын карый башладым, инглизләрнең. Кайсы шәһәрнеке? Лондонда алар чыгара башладылар. Аны бераз кызыксына башладым. Шулай ук мин, әле җыя башладым исемлекне карарга кирәк, чөнки төрле анда кичкенә генә Рәсәй театрлары үзенең спектаклен күрсәтә башлады. Кичә мин нигәдер бию пәрен карадым. Рәсеме Бию пәри? Камалның, чөнки анда теге ничектер бераз акча туристында инде, менә яраткан театрдан булыштым дип инде. Һәм анда нәрсә кызык, мин аларга инде менә бит әйтәләр, нигә татарлар турында яхшы әсәрләр юк дип инде. Мен әйттем, менә бию пәри бик әйбәт әсәр, анда бер дә тискәре геройлар юк, бер нинди проблемалар юк диярлек, әйме теге. Беркем дә үлми, беркем дә ачлыктан итекми, беркем дә теге малны Бер-берсен кимсетми. Балта белән шалмый анда. Әйме, шундый әсәрләр бар бит инде. Һәм теге бу аңламый нигә мин моны карыйм гомумән. Әмма вот бәлки шундый әсәрләр кирәктер. Мин бик шат идем Кариев театры өчен. Кариев театрда чыгара башлады. Әйме, спектакльләр, хәтта Тинчурин театры, без гомумән гадәттәлек көлешәйдек, Тинчурин театрын бармысын архивы дип, бар икән, анда да карарга була төрле әйберләрне. Бүген ишеттем яңалык, теге Свияжта узучы лаборатория спектакльләре чыга башлачак. Менә алтын битлеккә дәгъва кылган теге Маноцковның операсы булачак, Сны Якова тиздән. Анда чөнки без аны миңа күргәнем юк дисәң кенә кызганыч. Шуңа күрә, мин мәсәлән китаплар укый башладым. Хәтта менә электрон китаплар түгел, менә минем китапханәдә яткан китапларны менә хәзер Гомәр Ахуновны укыйм, аның истәлекләрен. Син теге чиратын көтеп яткан китапларга ниһаять кулын җитте. Кара, тагын әйтмәкче идем, Живой город, алар шундый әфәриннәр, теге мин аларга әз генә булыштым, тикшереп чыктым татарча язуларын, сайтларын. Алар после карантиннан соң дип атала, аларның шундый проекты, димәк, кешеләрдән шундый җыялар язулар, анда һәркем кирип теркәлә ала. Кыскача гына әйтәсең, мәсәлән, Тәбриз, 30 яшь, мин Казаннан. Мин карантиннан соң әнием янына барып килер идем, дип яздым мин. Һәм кемдер анда кахва эчер идем анда кафеда. Һәм шундый кызык анда укырга, Рәдиф, сиңа да киңәш итәм, кирип кара әле ул язуларны. Минемчә, бу бик әйбәт теге рефлексия булырга тиеш бит. Һәм карантиннан соң без чынлап та нәрсә турында хыялланабыз, ул бит инде безнең турында бик күп әйбер әйтә, шулай бит. Киңәш итәм, тоже шундый проектлар чыга башлады, димәк, менә шул да бит инде бер мәдәни шундый яңалык. Үзебезнекеләр бит. Татарчада язганнар бит. Машалла.
Subhanallah. Радиф, шуның белән тәкъдим итәм тәмамларга. Безгә синең белән яхшы гына сөйләшү булды. Ярыйса. Киләсе тапшыруга кадәр исән сау. So